Ислам диненең Болгар дәүләтенә кабул ителүгә 1100 еллыкка багышланган без бәйге үткәрдек. Моны барыгыз да беләсез. Ул Иман нуры мәчетләрдә дип аталды. Бу безнең әле шушындый дини мәчетләргә багышланган, хәзрәтләргә багышланган бәйгебез беренче тапкыр узды. Бик матур язмалар килде безгә. Без чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Монда катнашты Башкортстан да, монда катнашты Чуашстан да, монда катнашты Самар өлкәсе дә, монда катнашты Омски да һәм Татарстанның бик күп районнары. Шушы эштә катнашканыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Әлбәттә, һәрбер эш бисмилладан башланырга тиеш бит инде ул. Менә безнең арада Казан шәһәренең Таш мәчет имамы, барыбыз да яраткан, барыбыз да белгән Рамил хәзрәт Юнысов биредә. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ. Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдән рәсүлуллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдән рәсүлуллаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәл-фәләх. Хәйя галәл-фәләх. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Лә илаһә илляллаһ. Аллаһумма рабба һадиһи дәгъвати тәммә вассалати каимә ати Мухәммәдәнил вәсилә вәл фадыйлә вә дәрәҗәтә алиятә рафиа вәбгасһу мәкамән мәхмүдәнилләзи вәгадтәһ варзукна шәфәгатәһү лияумил кыямә иннәкә лә тухлифул миад. Аллаһу. Рәхмәтләр яусын. Безнең максатыбыз, яшьләрдә дә динебезгә, тарихыбызга, мәдәниятыбызга карата ихтирам һәм хөрмәт тәрбияләү иде. Без менә шушы бәйгене уздырып, әлеге максатка ирешкәнбездер дип уйлыйм. Ә хәзер инде котлау өчен сүзне Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакировка бирәм. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү! Хәерле көн, хөрмәтле безнең милләттәшләребез, безнең Татарстан районнарыннан килгән кунакларыбыз, шулай ук төбәкләрдән, илебезнең төрле төбәкләреннән килүче, менә әлеге бәйгедә катнашучы милләттәшләребез. Мин иң беренче чиратта барыгызны да Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Шәйхразый Васил Габделгаяз улы исеменнән сәламлим, котлыйм, чын күңелдән һәм рәхмәтләрне җиткерәм. Беләсезме, менә ислам динен рәсми рәвештә Идел Болгарстанда кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү тантаналарын, чараларын билгеләгән вакытта, Оештыру комитеты тарафыннан, хөкүмәт дәрәҗәсендә дә шундый сүз бирелгән иде. Ул чаралар, тантана ел дәвамында булачак. Январь аеннан башлап декабрьгә хәтле. Майда узган безнең унтугызы, егермесе, Болгар җыены булган 21 май көннәре белән генә тәмамланмый, ә ел дәвамында булачак. Менә әлеге чара аның ачык мисалы. Әлбәттә, без, жюри әгъзалары, экспертлар, менә әлеге бәйгедә катнашкан төрле шушы басмаларны һәм, гомумән, әлеге хезмәтләрне, эшчәнлек, мәчет, мәхәлләләрнең торышларын барлаганнан соң, караганнан соң без шундый фикергә килдек. Беләсезме, халкыбызга, татар халкында, гомумән, милли тормыш һәм дин, бу ике төшенчә аерылгысыз. Менә кайсы гына дәверләрне алсак та, Совет чорында хәтта шушы дин кысыртлаган вакытындагы чорны алсак та, хәзер инде, Аллага шөкер, безнең мәчетләребез төзелә, мәхәлләләребез төзелә, оештырыла. Ачыктан-ачык намазын укый алабыз, рәхәтләнеп дини мәҗлесләр оештыра алабыз. Ә тарихка күз салсаң бит, бу чор, бу төрле дәверләр, күпме чорлар, дәверләр безнең әби-бабаларыбызның, бабайлар әле хәтер-хатирәләрендә, күңел төпкелләрендә калган хатирәләре шактый. Шуңа менә без шушы бәхетле, Аллаһы Тәгалә тарафыннан, Аллаһы Тәгаләнең никмәте, шушы чорда яшәвебезгә бер яктан сөенергә дә тиешбез, шул ук вакытта без инде тарихка күз салып, үзебезнең шушы мәчетләребезнең тарихын өйрәнеп. Һәм шунсы кызыклы, ул мәчетләр бит ул биналар, диварлар гына түгел. Ул мәчетләр, мәхәлләр тирәсендә күпме кеше язмышы, халкыбызның язмышы. Теге яисә бу вазгыятькә, теге яисә бу тәгълиматкә. Бу бәйге безнең дини тәгълимат ягыннан гына түгел, милли тормыш һәм дине аерылгысыз ике төшенчәнең икәнлеген исбатлаучы, раслаучы фактор. Һәм инде, әлбәттә, шәҗәрә темасына аерым. Шәҗәрә нәсел агачы дип юкка гына әйтмиләр. Биредә яшь буын вәкилләренең, берничә буыннарның бер-берсеннән халкыбызның мирасын өйрәнеп, аны ачыклап, язмаларда язып күрсәтүче фактор. Мин бер генә мисал күрсәтим, менә монда безнең бер кызыбыз утыра. Менә монда биредә дә шулай ук шушы әби-апалары белән бергә килүче буыннарыбыз бар. Бер гаилә мисалында бик матур менә безнең Хөсәен Кадри Рәисенең гаиләсе. Ике яктан ике оныгы. Беләсезме, без еш кына теге үзебезнең хезмәткәрләрне бик үк шулай табигый шулай булырга тиеш дигән төшенчә белән дә яшибез. Ләкин алай гына да түгел бит. Менә шушы гаилә мисалында без бүгенге көндә күрсәтә алабыз, бу балаларның үзләре менә шушы язып һәм менә биредә гомумән һәрбер бала турында алай әйтеп була. Шушы мәчеткә бәйле, мәхәлләгә бәйле, дини тормышка бәйле үзенең язмасын язып, аны безнең Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында күреп, менә шунда ул эшне җибәрү, димәк, ул нәрсә турында әйтә? Ул балалар аңлый бүгенге көндә. Без һәрбер нәрсә үзебездән башланырга тиеш. Мин шуны әйтер идем. Менә монда ачык бик матур мисал. Ике яктан ике егетнең, әле кыз бала булса бер хәл булыр иде. Егетләр бит әле алар башкачарак. Ике егетнең янәшәдә утыру бик ачык мисал. Гомумән, һәрбер балалар турында менә монда килгән катнашучылар да, әле монда бер өлеше генә бу катнашучыларның, бик күбесе әле безнең ерак төбәкләрдән инде монда килеп җитә алмадылар. Менә монда биредә чынлыкта да менә бу чараның әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Без аны табигый гадәти дип тә кабул итергә мөмкинбез, ләкин аның шаукымы ел дәвамында әле булачак. Мин сезнең чын күңелдән һәрберегезгә аерым рәхмәтләрне җиткерәм һәм Шуны әйтер идем, бу безнең бәйгеләребез әле дәвам итәчәк. Һәм ул, аның төп принцибы ул халыкчанлык. Биредә юкка гына түгел, безнең биредә иң халыкчан имам, имамыбыз, хәзрәтебез Рамил хәзрәт Юнысов. Без аны барыбыз да беләбез. Һәм киңәш бирер идем, бүгенге көндә менә чәчәккә су сипкәндә үскән кебек, безнең Иске Таш мәчете бүгенге көндә чыннан да ремонтланып, реконструкцияләнеп, бик зур эшләр башкарыла. Алланың рәхмәте яусын сезгә, Рамил хәзрәт. Бөтендөнья татар конгрессының һәрбер мөрәҗәгатен игътибар белән кабул итеп, бер әйтүдә килеп, халкыбыз белән, милләттәшләребез белән аралашып, менә бу эшне бүгенге көндә дә башкарасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә Иске Таш мәчетенә аерым бер экскурсияне дә тәкъдим итәр идем. Бик тарихи бина. Алар аны җирдән башлап, менә шушы бүгенге көндә. кеше күрерлек дәрәҗәгә чыннан да җиткерделәр. Бик тарихи, тарихи яссылыктагы мәчет. Шул сәбәпле, менә без, сез үзегезнең дә теләгегез булса, аерым бер экскурсияне оештырырга була. Әлбәттә, биредә шушы бәйгедә катнашкан кешеләребез генә генә түгел, үзләренең авылларында, үзләренең җирлекләрендә милли тормышны әйдәп баручылар да. Бер генә мисал, менә Дания ханым Тулова ни өчен биредә икәнлек сорауга мин сезгә әйтәм. Әлбәттә, Самар өлкәсеннән дә катнашучыбыз бар. Ләкин, менә әйтәләр, бүгенге көндә без еш кына унтугызынчы гасыр, егерменче гасыр башы мәгърифәтчеләрен, хәйриятчеләрен, меценатлар турында сөйлибез. Ә бүгенге көн меценатлары, хәйриятчеләре, алар барыбер ничектер һәрвакыт күләгәдә кала. Ул нәрсәдән торадыр, бәлкем вазгыять шундыйрактыр, әле исемнәрен әйтергә ярамый. Менә бүгенге көндә үзенең Самар өлкәсе Гали авылында мәктәпне торгызган кеше, биредә мәчетне торгызган кеше, мәхәлләне һәм шулай итеп менә мәчет һәм әгәр дә мәктәп торгызыла икән, анда милли тормыш үзеннән-үзе оештырыла, барлыкка килә. Менә мин аерым рәхмәтләрне җиткерәсем килә сезгә, Дания ханым. Менә биредә безнең бүгенге көндә хәйриячеләребез бар. Ни өчен мин Ислам нуры мәчетләрдә дигән бәйге турында әйткән вакытта моны әйтәм. Нур бит ул үзеннән-үзе генә барлыкка килми. Ул менә шушы даими рәвештә, өзлексез рәвештә шушы эшчәнлекнең нәтиҗәсе. Ә эшчәнлек нәтиҗәсе булсын өчен бердәмлек кирәк. Безнең монда хәйриячеләребез шактый. Менә монда апаларыбыз, ханымнарыбыз утыра. Үзләренең авылларында мәчет-мәхәлләләр торгызган кешеләребез. Миләүшә ханым менә биредә. Һәрберегез турында монда әйтеп тора. Үзләренең авылларында мәчет-мәхәлләне торгызып, ремонтлап һәм, гомумән, менә бу бинада уздыруыбыз да юкка гына түгел. Равилә Шамилевна Шәйдуллина, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, әлеге йортның хуҗасы. Ул да шулай ук менә бергәләшеп, Миләүшә ханымнар белән бергә үзләренең авылларында мәчетләр торгызган кешеләр. Менә Ислам нуры, мин нәрсә әйтәсем килә, ул дини тәгълимат кенә түгел. Ул намаз укучы гына, ниндидер бер гыйбадәт кылучы гына шәхес кенә дә түгел. Ул менә шушы милли тормышны бергә шушы эшчәнлекне алып барган кешеләр. Мин һәрберегез турында моны әйтә алам. Алланың рәхмәте яусын барыгызга да, бергә-бергә булып, бердәм булып, әле, Алла бирса, үзебезнең шушы чараларда һәрвакыт даими рәвештә катнашып, бергә булуыбызны сорар идем. Бик зур рәхмәт сезгә бәйрәмнәр белән һәм котлау өлешенә, бүләкләү тантанасына күчәбез. Хәзер иң беренчеләрдән булып котлаячакбыз ун һәм 14 яшьтә катнашучылар арасында җиңүчеләребезне. Безнең өченче урынга лаек булды Башкортстанның Бүздәк районыннан Алсу Мансурова, аңа 13 яшь, ул килеп җитмәде, без аңа бүләген тапшырачакбыз, Алла бирсә. Икенче урынга Казан шәһәреннән Муса Нургалиев лаек булды, Мусага 13 яшь. Нургалиевлар икәү, алар турында аерым әйтеп китәрбез әле. Беренче урынга безнең лаек булды Яңа Чишмә районыннан Зәлинә Шәмиева, аңа 11 яшь. Зәлинә бик матур Акъяр авылында яши. Шул Акъяр авылының мәчете турында язды. Зәлинә, сиңа булыш, кем булышты шушындыйны язарга? Миңа булышты Диләрә апа, безнең укытучыбыз. Бик матур язганнар, бик матур тырышканнар. Диләрә апаң биредәме? Да, әйе. Әйе, Диләрә апасы да биредә. Рәхмәт сезгә, менә балаларны шулай итеп милли, дини рухка тартканыгыз өчен рәхмәт бик зур, ярыймы? Әйдәгез укытучы белән дә төшик. Әйдә, укытучы да чыксын. Ә хәзер менә шушы җиңүчеләребезне котлау өчен без бирегә Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиеваны чакырабыз. Резидә, микрофон сиңа. Хәерле көннәр. Бәйрәм белән. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, Кигән күлмәк туза, Кире кайтып булмый үткәнгә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, Яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, Ылыгы. Башларыңны имә, олы терәк кирәк кемгә дә. Чәчләргә чал куна, матурлыклар уңа, мәхәббәт белән калыйк гомергә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, кигән күлмәк туза, мәхәббәт белән калыйк гомергә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Олыгаеп барган мәлдә. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Инде бүләкләүләрне дәвам итәбез. Һәм аларны тап бүләкләү тапшыру өчен без кабат бирегә Рамил хәзрәт сезне чакырабыз. Без бүләклибез хәзер 15 һәм 20 яшьләр арасында. Безнең өченче урынга лаек булган Мөслим районыннан Ислам Хәсәнов. Аңа 17 яшь. Ислам безнең килеп җитәлмәде. Туганы биредә. Әйе. Начар погода бит. Әйе, әйе, әйе. Ислам Хәсәнов 17 яшь туган ала. Кайтып җиткерермен. Сабантуйга кайтабыз, Алла бирсә. Рәхмәт. Икенче урынга безнең лаек булды Әдилә Хәйбуллина. Әдиләгә 16 яшь. Ул Буа районыннан. Әдилә безнең Толымбай авылы мәчете турында язды. Әдилә, сиңа шундый сорау. Менә бу мәчетне язарга сиңа нәрсә этәргеч бирде? Ник мәчет тарихы турында язарга булдың син? Кем сиңа булышты? Мин мәктәптә укыган вакытта мәчет конкурсында катнашкан идем. Шул белемнәрем белән бу конкурста катнаштым. Теләп катнаштың инде. Әйе. Бик матур материал туплагансың, рәхмәт сиңа. Зур рәхмәт сезгә. Уңышлар, киләчәктә дә катнаш, ярыймы? Һәм безнең беренче урынга Казан шәһәреннән Йосыф Нургалиев лаек булды. Йосыфка 15 яшь. Ул Казанның нәкъ менә Рамил хәзрәт эшләгән Таш мәчет турында язды. Бик матур, бик тырышкан, шундый шәп фотографияләр белән. Бер-ике генә сүз әйтим әле. Менә Йосыф, менә ничек кенә укысаң да, нәрсә генә эшләсәң дә, Аллаһ Тәгаләнең бер язмышы дигән әйбер бар. Кем белә, менә бу безнең Иске Таш мәчетендә күренекле безнең язучылар, шәхесләребез Фатих, Фатих Әмирханнарның әтиләре, дәү әтиләре имам булып эшләгәннәр. Гомумән, бу шәхесләр урыны. Кем белә, шәт Йосыф та бер көнне шушында зур имам булыр. Менә моның бер дәлиле бар. Бер заманны менә безнең Мари Елда, Мари Елда Бәрәңге дигән безнең районыбыз бар, Паранга. Шунда мине бер көнне чакырдылар юбилейга, Бәрәңгегә. Зур юбилейда утырабыз. Юбилейга килгән Бәрәңге районының прокуроры. Шунда утырды да безгә бер сүз әйтте, мин хәйран киттем. Бу прокурор Бәрәңгедән килгән икән Таҗикстаннан. Таҗикстанда мәктәптә укыган вакытта, ди, бер заманны безгә бирделәр шундый эш, һәрбер бала язып килергә тиеш икән, безнең ул вакыттагы инде Советлар Союзындагы республикалар турында альбом тутырып килергә. Миңа, ди, төште, ди, Марий Эл, ди, Таҗикстанда бер мәгълүмат юк. Бер нәрсә таба алмыйм. Әле ул вакытта ничектер Йошкар-Ола ябык та шәһәр булган ахыры. Интернет заманы түгел бит әле. Интернет та юк. Мин тоттым да бер Молдовиянымы каядыр алып төзедем инде, ди. Таҗикстанда беркем аны танымады, ди, әллә Марий Эл, әллә Молдовия, ди. Шуны сдавать иттем дә мин, ди. Эй, котылдым дип әйттем, ди. Уф, булды, тапшырдым диплом, бу альбомны. Шуннан соң, ди, дөньялар үзгәргәч, мине чакырдылар Мәскәүгә. Мәскәүдә шул юрист булып эшләгәндә тәкъдим иттеләр, ди, Бәрәңге районында менә бер прокурор кирәк, сине чакыралар, дип әйттем, ди. Менә, ди, ничә еллар үткәч, Шушы Марий Элга кайтырга туры килде, ди. Менә шушында инде, ди, ничәдер ун елга якын эшлим, хәзер прокурор булып, ди, Бәрәңгедә, ди. Шуңа күрә беркем дә белми, Йосыф, кем белә, шәт син зур имам булып, мулла булып та шушы үзең язган бер мәчеттә хезмәт итергә насыйп булыр. Кем белә бит дөньяның хәлен. Шуңа күрә, гомумән, һәрхәлдә сине котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә киләчәк тормышыңны бәрәкәтле, сәгадәтле, иманлы кылсын. Һәрвакытта шулай алдангы бул. Бик матур синең әти-әниләреңнең тәрбиясен алып үстең һәм үсәчәксең дә, шундый биек безнең татар халкының шәхесләре, без инде күптәннән эшлибез Кадәр Раисовна белән, шуңа күрә сиңа хәерле юллар, бәрәкәт, сәгадәт, һәрвакытта Аллаһның рәхмәтендә кал, тагын бер мәртәбә исән-сау. Менә хәзер безнең шушы матур котлауларга кушыла Рөстәм Егоров дигән җегетебез. Китмә, диләр, бездә калып җырла. Әллә инде аңлый алмыйлар. Туган илдән киткән сандугачлар чит җирләрдә сайрый алмыйлар. Мин сандугач түгел, җырлыйм өзелеп. Туган якка уем тартылган, Сандугачтай читтә саргайганчы, Очып кайтам җырым артыннан, Очып кайтам җырым артыннан. Адашканнар, сагынып тилмергәннәр, Бу җырымнан эзләп тапсыннар. Телсез, җырсыз калган сандугачлар, Туган илләренә кайтсыннар. Мин сандугач түгел, җырлыйм өзелеп. Илсез саргаюлар чын икән, Чит илләргә чыксаң озак торма. Гыйбрәт алыр өчен чын икән, Гыйбрәт алыр өчен чын икән. Һәм аның дусты да биредә, Ильяс рәхим ит әлегә. Ильяс Фәрхуллин. Ул безгә матур итеп хәзер курай уйнап күрсәтә. Алар икесе бергә, берсе гармунчы, берсе җырчы аларның. Бүген курай. дә милли көйләребезне яңгыраталар. Минем менә шушы өлешкә нәтиҗә ясап шуны әйтәсем килә. Ишеттегез, Нургалиев Муса, Нургалиев Йосыф. Менә һәрбер әби, һәрбер дәү әни менә үзенең оныклары өчен шулай итеп шатланып утыра торган булсын иде. Хәтирә сез шатмы? Менә ике ягында ике оныгы, алар чын күңелдән катнаштылар, ул бит яшьләрне тарту дигән сүз. Менә һәрбер әби, Хәтирә сез моны күтәрерсез әле бу проблеманы үзегезнең калфак утырышында, катнашсыннар иде. Һәм инде яңадан бүләкләү тантанасына күчәбез. Хәзер 21 яшьтән өлкәнрәк булган катнашучыларыбызны, җиңүчеләребезне бүләклибез. Бу категориягә бик күп эшләр килде. Әлбәттә, һәрберсе матур, менә җанга рәхәт бирә торган материаллар. Мин ул материалларны, Алла бирса, Татарлар гәҗитендә кулланачакмын. Татарлар гәҗитенә язылыгыз, үзегезнең материалларыгызны күрәсегез килсә. Бик нык эчтәлекле материаллар бар. Өлкәннәр инде мәчетләр тарихын, имамнар турында күп язганнар. Шулай итеп, без бер генә җиңүче булырга тиеш Без инде эһ дидек тә, һәрбер урынга икешәр җиңүче куярга булдык. Шулай итеп, өченче урынга безнең лаек булды Гал Самар өлкәсе Гали авылыннан Кәүсәр Шәйхетдинова. Кәүсәр апа, рәхим итегез. Һәм алар иң беренче булып эш җибәрделәр. Иң беренче эшне эш Кәүсәр ападан килде. Бу Гали авылы миңа бик якын, бик кадерле авыл. Мин бу авылны беләм. Бу авылда булганым бар, мәчетләрен дә беләм, кешеләрен дә беләм. Кәүсәр апа. Кәүсәр апа, менә кыскача гына үзегезнең авылыгыз турында әйтеп кит әле, пожалуйста. Мин анысын алып куеп торам. Безнең авылга менә быел ел инде 412 ел була. Булды дисәк тә була. Борынгы авыл. Безнең чыгышыбыз Күгәрчен авылыннан, Балык бистәсеннән. Аны инде без ул турыда мәгълүматны менә Казаннан алдык. Безнең авылыбызда дүрт мәчет эшләп килә, бер мәдрәсә. Дүрт мәчетебез менә дүртенчесе салынды 2017 елны. Аны инде Мәскәүдә яшәүче бер авылдашыбызның улы әтисе исеменнән салдырды, Хөсәен исемле мәчет. Ә аңа хәтле безнең өч мәчетебез эшләп килде. Менә 1962 нче елны бер мәчетебезнең манарасын сүткән иделәр. Ул мәчетне аннарсын сүтеп алып, мәктәп бинасы ясадылар. Әмма ләкин 1992 нче ел, менә быел инде ул мәчетебезгә 30 ел була, яңадан мәчетне салырга дип бабайларыбыз йөреп, мәчет димәгән булганнар алар, мәдрәсә дип теләгән булганнар. Әмма ләкин монда инде рөхсәт биргәннәр мәчет салырга. Мәдрәсәне иске мәктәп бинасында мәдрәсәбез эшләп килә. Бөтен мәчетләребездә дә азаннар укыла. Менә дүрт, без инде без, менә минем Гөлшатым анда утыра. Ураза ае буена һәрбер мәчеткә йөреп тәрәвихларны төшердек. Анда безнең балаларыбыз да йөри. Мәдрәсәбездә үзебез йөрибез һәр көнне кич инде укулар була. Ә балалар йөриләр шимбә, якшәмбе көндә. Авылыбыз зур, бик дини, бик уңган, анда теплицалар, кыярлар, помидор үстерәбез безнең авылда. Бик уңган, тырыш авыл. Әле көнне мәктәбебездә 185 бала укый. Менә быел сигез укучыбыз мәктәпне бетерде, шуның өчесе медальгә бара. Бик тырышлар. Әйе, кичә безнең мәктәп, мәдрәсәбезгә дә 30 ел булды ачылганына мәдрәсә. Ә безнең авылда мәдрәсә ул гомер-гомергә мәдрәсәләр һәр мәчеттә эшләп килгән. Иң беренче мәчетебез 1769 нчы елны салынган булган дип саныйбыз. Ни өчен дисәгез, Морат бабкаебыз безнең 1769 нчы елны, менә дип укыдым мин, Беренче мәртәбә шушы Болгар хәрабәләренә юлны ачырга йөргән, меңнән артык кешене ияртеп барган булган. Менә ул мәгълүматлар тарих буенча эзләнеп табылды. Шушы Морат бабкай безнең авылга күчеп утырып, 14 гаилә килеп утырганнар һәм иң беренче иттереп мәчет төзегән. Аның балалары күп булган. Балалары муллалар булып эшләгәннәр мәчетләрдә. Һәм шуңа күрә мәчетләр төзелеп, менә мәдрәсәләр һәрберсендә ачылып, безнең күп халыгыбыз инде дини белем алганнар. Минем үземнең әбиләрем дә дини белем алган шушы мәдрәсәләрдә. Шуңа күрә бүгенге көндә дә мәдрәсәбез эшләп килә. 30 ел булды. Беренче укып чыккан укучылар, менә кичәге көнне без анда очрашу кичәсе оештырып килдек. Килделәр, шулкадәр рәхәтләнеп утырдылар. Хәзер шушында безнең белем алган имамнарыбыз Россиянең төрле почмагында эшлиләр. Менә шушыларның кичәге көнне унсигезесе килә алды, калганнары ерак җирдә булгач килә алмадылар. Әмма ләкин алар инде үзләре шушында булган кебек хис иткәннәр, рәхмәт әйтеп шалтыраттылар инде барысы да. Шундый бик күркәм табын булды. Менә шундый әйбер. Һәм ул, аның нигезе бар. Менә без гомумән татар авыллары дигән вакытта илебездә 4200 татар авылы бар. Аның 2500 ләре Татарстанда, калганы илебезнең төрле төбәкләрендә. Һәм менә шулар арасында Пенза өлкәсенең Урта Әләзәне, Мордовиянең Әзүткәләре, Ахсүн авыллары, безнең Чувашиянең Шыгырдай, Тукай, Урмай авыллары, Пермьнең Бардалары һәм инде, әлбәттә, Самар өлкәсе дигән вакытта Гали авылы, ул данлыклы, үзенең бай тарихлы булган авылу булуы белән менә шушы милли тормышны һәм динне бергә үреп алып баручы менә бик үрнәккә алырлык авыл. Ни өчен? Без вакытында Бөтенроссия татар авыллары Сабантуй дигән проектыбыз, ул безнең быел инде уникенче мәртәбә менә Мордовиянең Аксун авылында узачак быел. Иң беренчесен уздырдык Самар өлкәсенең Гали авылында. Федераль үзәктән хакимият әгъзалары килеп, сез бөтен Рәсәй күләменә, ил күләменә, дөнья күләменә татар авылының ның яшәешен, Татарстанда түгел, ә гомумән Татарстаннан читтә булган татар авылының яшәешен үрнәк итеп күрсәтә алдыгыз. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Бөтенроссия күләмендә татар авыллары эшмәкәрләре җыенын уздырган вакытта без төрле җирлекләргә алып барганыбыз бар. Ләкин Галигә алып барып без халкыбызга теплицаны, Үсемчелек ни ничек бүгенге көндә менә әлеге шушы эшмәкәрлек өлешен җиләк-җимеш кенә түгел, яшелчәләр үстерү мәсьәләсен күрсәтә алдык. Мал асрау. Һәм мин һәрвакыт әйтеп киләм, һәрбер җирлекнең милли лидеры бар. Аның билгеләнгән совет, колхоз рәисе булырга мөмкин, сельсовет рәисе билгеләнгән булырга мөмкин, ләкин милли лидер ул башка. Менә шушы авылның әлеге Әйдәп баручысы, әйдәманы, безнең Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кәүсәр ханым Шәйхетдинова үзе гөрләттереп, бер төркем халыкны инде Казанга алып килеп, ул традициягезне дәвам итегез, аны оештыручысы сез, Алланың балаларны, яшь буын вәкилләрен. Безнең инде әби-бабалар болай да килеп, болай да килеп җитә инде, алар әллә ни сорап тормыйлар. Ә менә шулай балаларны, яшь буын вәкилләрен бергә җыйнап, оештырып алып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә, Кәүсәр ханым. Исән-сау булыгыз, безнең исән чакта кеше кадерен белергә кирәк. Ул авылның Расыйх әфәнде бар иде, урыны оҗмахта булсын. Менә шушы әйдаманы ул авылның алып баручысы, милли тормышны кайгыртып, бөтен халкыбызның мәнфәгатьләрен яклаучы иде. Менә хәзер, менә хәзер безнең Дания ханым һәрвакыт бар инде ул, әйе, әлбәттә, мәктәп, мәчет, мәхәлләр. Бу эшләр дәвамлы булсын, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм безнең өченче урынга лаек булган иде Апас районы Әлмәндәр авылыннан Венера Хәйруллина, авырып китте, ул киләлмәде. Хәзер күчәбез икенче урын бүләкләүгә. Икенче урынга безнең Мамадыш районыннан Алсу ханым лаек булды. Алсу Дияр. Ул беренче тапкыр гына катнашмый безнең бәйгедә. Аның оста каләмле журналист инде ул, шәп яза торган журналист. Аның менә Илһам хәзрәт Мингалиев турында язган язмасы бик әйбәт. Беренчесен үзебезнең авыл мәчете турында язган идем, чөнки быелгы Рамазан аенда Миңа беренче таравихны авылда калдырырга туры килде. Мамадышка барып җитеп булмады инде. Хәзер мунча кереп чыктым да әйтәм, минем һәр көнем әрәм була бит, әрәм була бит. Мин бит 30 көн аны үземә ният иткән идем, барырга кирәк бит, дидем инде, димә. Хәзер тиз генә киендем дә, хәзер ничә минут вакыт калган, хәзер әйтәм инде, мин барып җитәм әле. Хәзер мәчет ишеген ачып җибәрсә, миме, андагы халык, андагы Авыл апалары, минем күземә яшьләр килде инде, бит менә бит безнең авыл нинди чын күңелдән ышана торган шундый. Димәк, кемнәрдер эшли, кемнәрдер нитә. Безнең Рәшидә апабыз бар шундый яхшы абыстай, хәзрәтебез дә инде. Алар турында ничек язмыйсың инде, шушы конкурсны күргәч яздым инде. Ә чебен кыйссасы, мин бит инде журналистмы, хәзер утырам. Беренче биткә бик срочно материал язарга кирәк инде, ашыгыч инде. Килеп керде Илһам хәзрәт, ул безнең районның мөхтәсибе, бөтен хәзрәтләрнең хәзрәте бит инде. Алсу, миңа бит әле, игътибар ит әле инде, ну, хәзрәт булгач, ул бит инде бик озак, ул озак сөйләшәчәк бит инде, беләм инде, мәйтәм, Илһам хәзрәт, минем срочный задание, тегеләй инде. Алсу, кара әле, теге, Тәрәзәдәге чебенгә, ди бу хәзер, име? Һәм мин күтәрелеп карадым. Кара әле, менә игътибар белән кара әле, ди. Менә ул, ди, и, очып китәр инде хәзер әнә теге анда тәрәзәдән күренеп тора инде безнең Шәйхем Маннур артындагы зәңгәр наратлар. Әнә шунда, ди, зәңгәр күкләргә, ди, наратлар янына, ди. Ну, без, без килеп тә теге чебенгә мин карыйм, бер хәзрәтнең күзенә карыйм, бер аңа карыйм индеме. Чебенгә карыйм, чебен без-без килеп һаман тәрәзәгә нитә инде теге, безне дуылдый бит инде. Ярар, игътибарымны җәлеп итте бит инде бу минем. Ислам, кара инде шуны ди. Әгәр дә үзенең башы белән әзрәк кенә уйлап караса, әнә бит ишек шар ачык, нишләп шуннан чыгып китми ул ди, һаман тәрәзәдә утыра ул ди. Башыгызга барып җиттеме? Минем шунда сразу башыма барып җитте, мин әйтәм, кара әле бу, безнең бу хикмәтле хәзрәт нинди акыллы сүзләр сөйли бит. Мин Илһам хәзрәтнең һәр сүзен артыннан тыңлап йөрим инде мин аның. Ул елына килеп, миңа шундый гап-гади генә иттереп, шундый ачышлар ачарлык иттергән акыллы җөмләләрне әйтеп китә инде. Һәм мин аны шуннан бирле тыңлыйм. Менә бу чебен вакыйгасыннан, кыйссасыннан бирлеме, аның чапанына мин нык ябыштым. Әлфир абыстай минем чын дустым. Аларның алты балалары бар. Ул хәзрәтләрнең хәзрәте. Алар турында мин бу материалымы бу бәйгегә җибәрә алмыйча кала алмадым инде. Так что анда минем ике материал, икесе дә татарлар гәҗитендә дөнья күрде. Әйе. Ярар, бик зур рәхмәт, шундый минем журналистлыгымны таныганым өчен. Рәхмәт бик зур. Дәвам итәбез. Безнең икенче урынга лаек булды Әтнә районыннан Айсылу Сәгъдиева. Айсылу. Таш мәчет иң беренчеләрдән булып Екатерина Икенче рөхсәт биргәннән соң төзелгән таш мәчет, беренче таш мәчет менә шушы Әтнә районы Бәрәскә авылында. Ул мәчет торгызылды. Хәзер ул халыкны кабул итә, шундый матур мәчет, биек, манаралы, таш. Менә шул мәчет турында яза Айсылу. Ул мәчетне барып карарга була. Менә шун, менә шуннан соң инде Халык теленә әби патша төшенчәсе керде. Екатерина Икенче, ул бит төзесенә күпме телиләр, һава әле безнең чиксез, дигән әйткән кеше, халык теленә әби патша дигән төшенчә кереп китте. Бик Бәрәскә чыннан да бик тарихи мәчет. Утлар сүнде, йолдызлар да сүнде. Таң нурында йөзә болытлар. Сүнсә сүнсен утлар, йолдызлар да. Миндә әле сүнмәс өмет бар. Сиңа тагын мин бер киләм әле. Йолдызларда минем эшем юк. Сине тагын мин бер күрәм әле, Синнән башка сөяр кешем юк, юк, юк. Якты көн, якты түгел төсле, Ябык төсле ачык капкалар. Барсы да шат, бәхетлеләр төсле. Миннән башка, миннән башкалар. Сиңа тагын мин бер киләм әле. Йолдызларда минем эшем юк. Сине тагын мин бер күрәм әле. Синнән башка сөяр. Әйткәнебезчә, беренче урынга лаек булган Фәгыйлә Чумарова, ул Омск өлкәсеннән. Ул ике язма җибәрде шулай ук. Аның беренчесе Япониядә мәчет төзеткән татар кешесе, якташы Габдрәшит Ибраһимов турында иде. Бик кызыклы язма. Икенчесе Омски өлкәсендә төзелгән беренче мәчет турында. Без аның бүләкләрен, әлбәттә, тапшырачакбыз, Алла бирсә. Шулай ук беренче урынга безнең лаек булды Чистай шәһәреннән Әлфия Хәкимова. Әлфия ханым, ул Чистайның борынгы мәчетләренең берсе Нур мәчете турында язган. Язмасы бик кызыклы. Монда Чистай шәһәрендәге дин үсеше турында да мәгълүмат шактый бирелгән. Рәхим итегез. Әлфия ханым, менә мәчетләр турында кызыксынуыгыз бу беренчесе генә булдымы, яисә электән үк кызыксына идегезме? Шәп язылган материал бик бай. Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, барчагызга хәерле көннәр. Бер дә уйламаган идем, менә нәтиҗәсе шундый булыр диеп, и менә бүгенге көндә шуның кадәр сюрпризлар монда, искиткеч инде. Иң мөһиме ул Рамил хәзрәтне күрү. Алланың рәхмәтләре яусын. Искиткеч, әйе. Менә яшьләр катнашуы бик үземне, в общем, тронуло. Шулай, дөресен генә әйткәндә, мин инде менә безнең корреспондентка әйтеп киттем. Безнең мөхтәсибебез, Чистай районының мөхтәсибе Мөхәммәт хәзрәт Киямов искиткеч тарих белән кызыксына и бик дөрес юлда. Именно менә ул тәкъдиме белән Без безнең борынгы мәчетнең тарихын хотя бы әз генә беренче адым ясарга булдык. И мин тарих укытучы буларак, ул миңа тәкъдим итте. Мин шатланып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен диеп, шатланып искиткеч, потому что ул мәчеткә минем әнкәйләрем, әткәйләрем йөрегән, әбиләрем, бабайларым йөрегән. Шуның өчен 200 дән дә артык бит ел. Шуның өчен менә кунаклар килә, Әлфия апа, ди. Бер истәлеккә кечкенә китабыбыз да юк, ди. Шуның өчен менә нинди мөмкинчелекләрем булды, ничек тырыштым, менә архивларда утырып, әлхәмдуллаһ шөкер, Аллаһ Тәгалә гел юлларны ачып торды. Менә ул могҗиза инде, әлхәмдуллаһ. Аны бик, аны инде бөтенегезгә знакомо, то, что Чистайда искиткеч ишан хәзрәтебез, ил ярты гасырга якынрак шул мәчеттә указной мулла булып торды. Мухаммед Закир Камалов дигән, аны ишеткәнегез бардыр инде. Әлхәмдуллаһ шөкер. Аның зираты да бездә. Шуның өчен менә ул бай тарихны ничек язмыйсың? Менә ничек көчемә килә, шуның кадәр тырышам инде. Ә шушы нине, статьяны инде язырга, безнең инде очерклар почти готовые, шуның өчен татар матур тел белән язырга, естественно, минем яраткан иптәшем булышты. Ул безнең Әтнә якларыннан, матур Тукай якларыннан, теле бик матур, шуның өчен менә бик матур иттереп язып җибәрде. Аны искренне признаюсь, аны инде алгач та мәтәм, Госман, бу синең инде бүләгең диеп, шулай иттереп, менә нигә дә әйттем әле, корреспондентка да әйттем, рәхмәтләремне белдереп. Татарча бик матур сөйли белмим, но менә бүген Рамил хәзрәт бик дөрес әйтте, менә шушы тарихны хәзер безнең буын яшьләргә бирмәсә, без киселеп калабыз. Шуның өчен менә без студентлар белән дә менә Татарскую тропу, то есть по тропам исламского наследия в уездном Чистополе диеп проектлар ясадык, Путешествие к истокам дигән республиканский конкурсларда тоже ни урыннар алдык. Әлхәмдулиллаһ, шөкер, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә. И менә буквально 2 июньдә безнең Чистайны матур иттереп кунакка килеп киттеләр. Ак калфакларның оешмасы бөтен төбәкләрдән, Алланың рәхмәте яусын, Кадрия ханым искиткеч матур иттереп безгә матур сүзләр әйтеп киттеләр. Без бик шат булып калдык, бик матур гына үзебезгә калса, аларны каршы алдык. Шуның өчен бик шат бүген күрергә сезне, Кадрия ханым. Шулай бергә эшләргә Ходай насыйп итсен. И менә шулай безнең яшьләребез шундый матур иман юлында булсыннар. Иман юлында булсалар, аларның юллары гел ачык, уңышлы булыр дип уйлыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Чын күңелдән. Мин аерым ассызыклап узыйм, без еш кына Чистай өязен. татар тарихы белән бәйләмибез. Менә ул бүгенге көндә чын дөреслек. Шулай бит? Менә Әлфия ханым тарих укытучысы, хәзер алдарга ирек бирмәс. Чынлыкта да, Чистай өязе бүгенге көндә ул мәгърифәтчеләр тудырган оя бүгенге көндә. Анда бихисап бик күп китаплар бастырылды инде, мәгърифәтче хатын-кызларыбыз да. Һәм, гомумән, Гаяз Исхакый нинди татарның шәхесе, Чистай өязенең Ямаширмә авылыннан. Хәзер анда музее да әле, әлбәттә, эшләп килә. Ләкин музей белән генә бүген яшьләрне, чын дөресен әйтик, җәлеп итеп бетереп булмый. Менә яшьләребез мәчетләргә, мәктәпләргә, мәдрәсәләргә йөргән вакытта Чистай шунсың белән менә Кадри Рәисне алда алдарга ирек бирмәс. Бүгенге көндә мәчетнең үзендә безнең җирле оешма җитәкчесе дә, Бөтендөнья татар конгрессының җирле оешма җитәкчесе, ул шулай ук дингә бик якын кеше. Менә алар белән бергә бик зур эшчәнлек алып барыла. Һәм мәчетнең бинасының үзенең эчендә, яндагы ян кормасында татар чаралары уза. Менә мин бу сәламләгән вакытта әйткән сүзләрнең дәлиле, милли тормыш һәм дин, бу ике төшенчәнең аерылгысыз булуының раслаучы Фактор җирлек. Әлфия ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Без, мин һәрвакыт фотографияләрдә дә карап тордым. Менә Кадер рейсны алып барган Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчеләре дә аерым рәхмәтләр җиткерделәр сезгә. Сез анда, чынлыкта да, тарихны чын дәрәҗәсендә, үзебезнең татар тарихын күрсәтә алдыгыз. Ул эшегез дәвамлы булсын. Әле Рәхмәт. күрсәтәлмәдек, әле тырышабыз. Алмалар төрле төстә, яшеле бар, кызылы. Саклар өчен алмаларны өзеп җыям бу юлы. Берни биреп алдап булмый, җиккән гомер арбасы. Туктамыйча узып китә, сизмичә дә каласың. Берни биреп алдап булмый, җиккән гомер арбасы. Туктамыйча узып китә, сизмичә дә каласың. Җиргә төшкән алмаларны җыеп алдым барысын. Кар җиткәч төн арасында әрәм булып калмасын. Берни биреп алдап булмый, җиккән гомер арбасы. Туктамыйча узып китә, сизмичә дә каласың. Берни биреп алдап булмый, җиккән гомер арбасы. Туктамыйча узып китә, сизмичә дә каласың. Конкурска эшләр бик күп килде. Менә һәрбер кешегә дә ничектер игътибар күрсәтәсе килә, ләкин бөтен кешегә түгел, конкурс бит инде ул. Теге иң иң иңнәрен сайлап алабыз. Һәм без рәхмәт хатларын да тапшырырга булдык. Рәхмәт хатларын тапшырырга яңадан без сезне чакырабыз, Данис Фәнисович. Рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр Мамадыш районыннан Фирая Ганиуллина. Фирая ханым безнең бик актив, ул безнең еш катнаша бәйгеләребездә. Шулай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Безнең Мамадыштан да ике кеше катнашты конкурста. И безнең менә рухландырып торучы Кадәрә Рәисовна, безнең Рузалия апабыз бар, Ибрагимова. Ул как конкурс була, катнашыгыз, катнашыгыз дип безгә һәрвакытта җибәрә ниләрне. Без бер конкурсына ялгышма, ялгышмыйм бит мин, Гөлназ. Бер конкурста да калганым юк минем. Бик актив сез, әйе. Гел гел катнашып торам. И менә мин монда язган идем Уразбахты мәчете турында. Безнең Уразбахты мәчете Мамашы районында. Ике генә мәчет саклап калган үзенең ниен, манарасын инде, кистермәгән. И ул Түбән Ошмада, и безнең Уразбахты авылында инде. И шунда ике мәчет булган безнең Уразбахты авылында. Аны берсен кискәндә инде көмеш ае чәчрәп төшеп төшеп кала дагы, аны безнең Уразбахты авылы авылыннан бер абый табып, ни, табып түгел, яшереп калып, шуны саклап торабыз, шул саклап, менә шундый бик дини авыл безнең авыл, шул шул мәчетебезне менә берсен гел манарасы инде горур басып торды. Моңынчыга хәтле, ауганчыга хәтле манарасы сакланып калды. Ансын саклап калган безнең авыл халкы инде бирмәгән, кистермәгән. Менә шундый дини авылда мин туганмын. И безнең әни, әтием сөйләве буенча инде, безнең авыл халкы һәрвакытта тагын бик дини булган, бик беркайчан дагын теге уразасын тоткан, авыр вакытларда дагын. Менә мин шул турыда язган идем. Шул, шул мәчет турында инде бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт тагын катнашыгыз конкурсларыбыз булачак Алла бирса. Рәхмәт хаты белән бүләкләнә Чаллы шәһәреннән Эльмира Хөсәенова. Чаллының иң кечкенә мәчете дип язган иде ул. Шулай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Казаннан Рәшит Амишев. Рәшит язмасы бик әйбәт ан Рәшитнең фәнни телдә язылган. Мин синең Казанга килеп эшли башлаганны белмәгән идем, син икәнне белеп шаккаттым да бүген күргәннән соң. Әйе, син бит Буа мәдрәсәсендә идең. Шулай насыйп итте Аллаһ Тәгалә бу якка килергә. Менә әйбәт булган. Шулай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Мөслимнән Миләүшә Гәрәева, аныкын кайсыгыз аласыз, аласызмы? Барлык катнашучыларга зур рәхмәт. Чыннан да мәчетләребезнең тарихы өйрәнелүгә мохтаҗ. Әле өйрәнүчеләр күп булыр киләчәктә. Шундый эштә бик катнаша алуыма бик Аллага рәхмәтлемен, сезгә рәхмәтлемен шулай оештырганыгыз өчен. Үзеңә, үзеңә рәхмәт. Рәхмәт хаты белән бүләкләнә Мөслимнән Миләүшә Гәрәева. Аның хатын алалар. Әйе. Сез кем буласыз? Алайса бирәбез. Һәм рәхмәт хаты белән бүләкләнә Теләче районыннан Рәйсә Фәйзуллина. Рәйсә апа Теләче районының Олы Мәтәскә авылында Миләүшә мәчете турында язган иде. Һәм менә шул мәчетне төзеткән Миләүшә ханым үзе биредә. Әйдә икегез дә бергә чыгыгыз әле. Теләчеләр безнең бик актив булдылар. Бик актив булдылар. Нигә дигән апага? Бәхет яңгыры. Гөлләр бүләк итим әле, дуслар. Бар да матур, ак, ал, кызыллар. Матур булсын тормыш, килмәсен лә җан күтәрмәс авыр кайгылар. Нур орлыклар бүләк итим әле, мәрхәмәтле булсын балалар. Күңел балкып торсын ихласлыктан, кабул булсын изге догалар. Гөлчәчәкләр бүләк итим әле, гөлчәчәкләр шифа йөрәккә. Саулык зиннәтләсен җанны-тәнне, шунсы мөһим инде бигрәк тә. Күк капусы ачылгандай була, сезгә бирсәм күңел җылымны. Гөлләр арасында күрсәм сезне, гөлгә бизим гомер юлымны. Гөлләр бүләк итим әле, дуслар, ап-ак нурдан аның тамыры. Җирдә генә түгел, мәхшәрдә дә яуса иде бәхет яңгыры. Әлеге бәйгене оештыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бу безнең инде күңелдәге юлларыбызны ачты, киләчәккә яңа максатлар куярга ярдәм итте. Исән-сау булыгыз, уңышлар сезгә. Менә чынлыкта да теләчеләр, теләчеләр бу бинада еш була. Чөнки аның төп җитәкчесе, хуҗасы Равилә Шамилевна. Мин алдан әйтеп, менә ул килеп җитте биредә. Мин бит әйттем, унтугызынчы гасыр, егерменче гасыр башы мәгърифәтчеләре түгел, турында гына түгел, бүгенге көн мәгърифәтче хатын-кызларыбыз, хәйриячеләр турында да без һәрвакыт ассызыклап әйтеп килергә тиешбез. Менә биредә бу ике ханым шушы эшнең ачык мисалы. Равилә Шамилевна да, Үзенең әле ул безнең Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, бик күп инде халыкчан әсәрләрнең авторы һәм менә Миләүшә ханым. Алар икесе дә Теләче районыннан, Алан авылындагы мәчетне торгызып, эшләп, менә андың эшчәнлеген оештырылып, бүгенге көндә инде яңадан хәзер аңарга шушы төзекләндерү эшен алып барылган менә Равилә Шамилина һәм менә аның үзенең Олы Мәтәскә авылының. мәчете, Миләүшә ханымның үзенең исемен йөртә Миләүшә мәчетен дә шулай ук сез сез төзеттегез, торгыздырдыгыз, төзекләндердегез. Менә бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең исемнәр, әлбәттә, бик еш яңгырамый, ләкин без яңгыратырга тиеш. Без бар аның өчен, Бөтендөнья татар конгрессы. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Һәм Миләүшә ханым, сүз сүз сезгә. Микрофонны алыйм әле. Миләүшә ханым, менә бу мәчетне төзү уе каян башыгызга килде? Беләсезме, нәрсә белән башланды бу? Мин әти-әнинең нигезен торгыздым башта. Шуннан соң минем малаемның әйткәне бар иде, Әни, артык акчабыз булса, без мәчет төзербез, дип. Кайсы авылда булса да, дип әйтте. Ну, шулай дип әйтү инде. И шул йортны торгызганнан соң, берничә елдан соң башыма килеп төште. Мин әйтәм, безнең председатель әйтә, түбәсе агып утыра ди мәчетнең ди, агач мәчет, түбәсен җабырга кирәк ди. Ә шул мине этәргеч булды. Туктале, мин Әхмәт Абдуллович мин әйтәм, мин чиманы сүтеп, нитеп, яңадан япканчы, мин яңа мәчет төзеп куйыйм әле шунда, мәдрәсәсе белән дип. Менә мин ике этажлы ул, мәдрәсә белән, бер ягында аның уртасы түбәгә кадәр, ике ягында, бер ягында аның кызлар укый торган, хатын-кыз укый торган, икенче ягында малайлар укый торган. Безнең хәзрәтебез дә аннары Рәйсә ханымның улы, ул утырып укып кайтты гарәп илендә, бик Булган бик аның хәләл җефете дә гел укыта, алар икесе дә гел укыталар мәчеттә. Әлхәмдүлиллаһ, мин гел әйтә дим, әле мәчет салып кына түгел бит, анда җөрергә кеше кирәк дип. Бүгенге көндә безнең мәчет гөрләп тора, әлхәмдүлиллаһ, мин Аллаһ Тәгаләгә бик шөкермен шуңа күрә, аларның ние, потому что безнең хәзрәт алып бармаса, ул мәчет алай бармас иде. Рәхмәт бөтенегезгә дә катнашкан өчен, шундый изге теләкләрегез өчен, бөтенегезгә дә саулык, сәламәтлек, сәламәт, бәхетле тормышлар телим һәрберегезгә дә. Амин, амин. Миләүшә ханым әйтә, менә артык акчабыз булса, мәчет салдырыр идек дип әйтте. Акча беркайчан да артык булмый инде, шулай бит? Ул берәүнеке дә артык түгел. Аңа күңел кушуы кирәк. Чын күңелдән, әйе, чын күңелдән рәхмәт. Менә алар ике подружка, русча әйтим әле, алар ике подружка. Икесе дә Теләчедән. Хәзер Равилә Шамиловна үзенең туган авылы Аланда мәчет төзеп ята. Равилә Шамиловна, син монда, син шагыйрә кеше. Синнән бер матур шигырь дә кирәк булачак. Үз фикереңне әйт тә. Хәзер синнән башка куркам мин. Әссәләмегаләйкүм. Бик зур рәхмәт исән-сау килгәнегез өчен. Бу бинада инде гел, гел дога, гел шушындый чаралар уза, мин бик шат. Беләсезме, менә адәм баласы дөньяга тугач, име, без киләбез дә китәбез, киләбез, китәбез. Әле менә кичә генә 92 яшьлек, 92 тула иде, нине, апаны озаттым. Менә шушы кечкенә генә хатын, име. Үз авылында шундый матур мәчет салып куйды. Чөнки аның авылында, мин монда аны мактарга дип чыктым. Әймәт. Менә аның авылында Сабан туй дисеңме, нәрсә генә булса да барсы Миләүшә ханымның бөтен җанын кушып, акчасын кушып, хәләл тапкан акчасын кушып салган шул булышуы, әйме? Мин инде башта Миләүшә өендә, авылында үзенең нигезен торгызды, әйме? Мин әйтәм, мин Миләүшәдән киммени? Һәм мин тотындым. Аның артыннан соң хәзер Миләүшә ду килеп мәчет сала. Мин мин әйтәм, мин әле булганы ничава. Мин әйтәм, мин дә мин әйтәм, тукта тотныйм әле дип. Әлхәмдүлилләһи, мин үзем генә түгел бит инде, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән. Менә мин дә мәчеткә тотынган идем, мин аны төзәтәм генә дигән идем. Төбеннән үк җимереп атасы булган, бик беткән. Менә әйбәт кенә, әле түбәсе җабылмый, яңгыр ява. Аллаһ Тәгаләнең кыянсы да. Мин нәрсә телим, Миләүшә, безгә әле Аллаһ Тәгалә гомер бирсен, әйме? Менә нигә хаҗ, хаҗ сәфәренә дә барып чыктык, умрә хаҗга булса да, олы хаҗны күрергә безгә насыйп булсын. Җәлил хәзрәт белән бардык. Әйе. Аннан соң Аллаһ Тәгалә менә безне, минем олыгайган көнемдә, дим, 30 ел элек, безнең авылныкы бу ханым булган икән. Аның әнисенең тумасы безнең авылныкы икән. Аланныкы. И, вот Мәтәскә дип сөйләшә. Үстергән анда, Аланда. Әйе. Ни, Мәтәскә, Мәтәскә түгел, син безнеке, аларныкы. Әйеме. Мин инде менә шул, без инде икебезгә дә Ходай гомеребез, һәммәбезгә дә гомеребезне бирсен. Нинди шигырь сөйлимсең? Мин яттан белмим ич инде. Белми ди. Кайсы Ә теге әбиләр? Аны, аны болар, болар белә инде барысы да. Белми, белми каян белсен? Ярар, мин тагын кабат-кабат сөйлим шул шигырьне инде. Менә шул әбине мин озаттык кичә генә. Шул әбине бу кичә озаттык. Шулай мин шуңа багышлап язган шигырь иде. Ә, аңарга дога булып барсын әле бу шигырь. Менә кемгәдер ул дога булсын, кемгәдер гыйбрәт булсын менә бу шигырь, әйме? Болай. Ана җаны ак күбәләк. Улы кайткан, керми киткән. Керми киткән, ана көтә, тәрәзәгә кемдер кага. Улы, улы, улы килгән. Өметләнеп тышка бага. Улы түгел, буран икән. Күңелләргә өмет өстәп, тамчы тама. Язлар җиткән. Тәрәзәгә бөре төрткән каен кага. Түгел икән. Көзләр җиткән, кышлар китә. Кышлар китә, көзләр җиткән, көзге җилләр тәрәз кага, улы түгел күптән көткән. Күчмә кошның канат җиле тәрәзәгә тиеп киткән. Ә зиратта яңа кабер. Мәңгелеккә ана киткән. Җиргә ятып җилләр елый, юк, җил түгел, улы икән. Соңга калган улы килгән. Ап-ак ташта Ак күбәләк. Ана җаны бәргәләнә улын жәлләп. Ана шул ул, үз баласын гафу итә. Тик белә ул, әнкәйләрне рәнҗеткәнне мәңгелектә нәрсә көтә. Соңармагыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, җылаттың бөтен кешене дә. Китмичә торыгыз әле. Мин дә, мин дә кереп салыйм әле. Спонсорларга мин дә спонсор булып, әнинең бүләген тапшырыйм әле. Әй, бәгырькәем, рәхмәт. Менә, менә. Мин, мин моны чәйнек өстенә каплап тотам да сезне искә алам. Спонсор булуым белән мин бик шат. Бездә безнең бүгенге табын артында тагын бер кунагыбыз, ул ерак Австралиядән кайткан татар кызы Финзия Газизова. Финзияне телевизор караучылар татар Татарстан хәбәрләре аша күреп беләләр инде. Ләкин менә аны язмыш еракка икенче материкка алып Җибәрде. Ул хәзер Австралиядә яши. Без Татар табыны дигән бәйге оештырган идек. Финзия ул бәйгедә катнашып, җиңүче булган иде, ләкин менә Рәхмәт хаты һәм бүләген ала алырга була алмаган иде. Менә насыйп итте бүгенге бәйгедә Финзия монда. Бүләге һәм Рәхмәт хаты Финзия. Финзия, бер-ике сүз генә, сагынасыңмы Татарстанны? Бик нык сагынам. Әгәр менә ел саен кайтсаң, сагыну аны кадәр көчле түгел. Әнә бу чир белән чикләрне ябып куйдылар да һәм без өч ел чыга алмадык Австралиядән. Шунда хәтта авылымның урамының һәм һәр балчыгына кадәр сагындым, ташына кадәр. Нык сагындыралар. Безнең, гомумән, Австра менә Финзия Мәскәүдән 19 сәгать очкансыздыр, шул тирәдер, әйт? 20. До Австралиядән Катарга кадәр очтык, 12 сәгать очасы, аннары теге ягын очасы 5 сәгать. Менә, Мәскәүгә кадәр. әле Мәскәүдән киләсе бар. Мәскәүдән, әйе. 19-20 сәгать китә дигәннәр иде юлга. Менә өч ни белән, пересадка белән, менә шулай 19-20 сәгать. Безнең Австралиядә гомумән бүгенге көндә Аделаидамы, Сидней шәһәрләрендә сез Аделаидада безнең үзебезнең менә анда мәхәллә бик көчле куелган. Анда дини оешмалар милли оешма белән бер рәттән алып барыла. Мәхәллә системасы бик көчле куелган анда. Сүф, сүф, безнең Вәлифләр нәселе, Садрилар нәселе. Һәм шунсы куанычлы, бүгенге көндә менә әлеге гаиләләр татар гаиләләрен корабыз дип, Ничәмә-ничә мең чакрым монда кем килен алып китә, кем кияү алып китә. Менә алар өчен мин шуны әйтәм. читтә булган саен тансыграк, теле дә, әдәбияты да, мәгарифе дә, мәдәнияте дә. Аны монда аңламыйсың, чит Аны аңлап булмый. Менә аларның монда килеп күз яшьләре белән генә аңлап була аны. Менә шушы тарихи ватаннарына кайтканнан соң, менә аларны без бит инде каршы алабыз, делегацияләр. Шуңа күрә менә Финзиянең менә теге күңелен аңлап була. Рәхмәт. Без сезгә уңышлар телибез. Һәм татар гаиләләре тагын да ныграк корылсын, эшләнсен. Безнең Австралиядә ялгышмасам меңнән артык инде милләттәшебез. Күбрәктер дә. Хәтта күбрәк тә хәзер иммиграция белән. Менә татар мөхаҗирлеге ул бит кеше язмышы, татар язмышы шул илләрдә дә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Вакытында ТНВда эшләгән иде Финзия. Рәхмәт бик зур. Һәм инде менә безнең катнашучыларыбыз хөрмәтенә Ильяс Фәрхуллинны чакырыйк әле. Әйдә, кил әле монда, матур итеп уйнап күрсәт, яңгырат тальян моңнарыңны, гармун моңнарыңны. Без яшибез икән, юкка түгел, юкка түгелдер.